Безне Аллаһ һидаятка күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ субхана ва таалагә хәмд сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңелләребезнең түреннән чыккан салават шарифаларыбыз булса иде. Гысылланып, тәһарәтләнеп, шушы мөбарәк җомга көнендә фасау иля зикриллаһи, Аллаһның зикренә ашыгыз, кытылуга ашыгыз дигән әмергә буйсынып, шушы күркәм мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мөбарәк булсын җомга көннәребез. Аллаһ субхана ва тааля илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, авыруларга хәерле шифалар, тәүфиксызлыкта, динсезлектә, намазсызлыкта жүрүчеләргә күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры Аллаһ Тәала насыйп әйләсен. Ике җомга арасында вафат булмыш кардәшләребезнең Аллаһ Тәала рухларын шат кылып, бәндәчлек белән кылган гынах хаталарын гафу кылсын, урыннарын җәннәт кылсын. Ике җомга арасында дөньяга килгән сабый балаларыбыз саулык, сәламәтлек белән, тәүфик, һидаят, истиқамат белән дөньяга килгән балалар булып, киләчәктә ватаныбызга, динебезгә, халкыбызга хәерле, файдалы, игелекле, тәүфиклы балалар булсыннар. Ике җомга арасында шушындый матур көннәрдә никахланган яшьләребезнең араларына Аллаһ Тәала илфат, мөхәббәт, тигезлек, тынычлык бирсен. Ике җомга арасында мәчетләребезнең, мәдрәсәләребезнең, шәкертләребезнең дәвамы өчен мискиннәргә, ятимнәргә, зәгыйфләргә, толларга ярдәм иткән газиз кардәшләребезнең Аллаһ Тәала иганәләрен кабул итеп, күңелләрендә нинди изге теләк, изге ният булган булса, шушы теләкләренә һәм мурадларына ирешергә Аллаһ насыйп әйләсен. Ас-салаватул хамсу вал җумгату иля al-җумга ва рамазану иля рамазана мукаффиратун лима бәйнәһун иза җтунибатил кабаир. Бу хадисне көн сайын, җомга сайын әйтсәк тә артык булмый. Аны ирәнегездә һәм аны балаларыгызга, туганнарыгызга да әйтегез. Җомга белән җомга аралары 7 көн үтә дә китә. Әле генә җомга булган шикелле икенче җомга килде дә килде. Ахыр заман алдында көн шулай тиз үтәр икән. Ике җомга арасы, 5 вакыт намаз аралары, гаит белән гаит арасы, Рамазан белән Рамазан арасы, промежуток времени. Вообще бер нинди вакыт калмый, бөтенсе дә безнең көннәребез. Аллаһ Тәала әгәр дә бәндә олы гынаһлардан саклана торган булса, Аллаһ Тәала ул бәндәләрнең вак гынаһларын, шушы урысча әйтмешли автоматически эшләнгән гынаһларын, онытылып эшләнгән гынаһларын, җыклап калган намазларын һәм шуңар ошаган нәрсәне Аллаһ Тәала үзеннән үзе гафу итә. Аның өчен нәрсә кирәк? Аның өчен 5 вакыт намаз кирәк. Аның өчен җомга белән җомга кирәк. Аның өчен Рамазан белән Рамазан кирәк. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Яшьләребезнең саннары, мәчетләребезнең саннары, мәчеткә йөрүче кардәшләребезнең саннары артып бара. Әлхәмдүлиллаһ, шушы атна арасында Мөхәррәм айының 10 көннәрендә, Гарәфә көннәрендә, айның башында, айның орталарында ураза тотучы кардәшләребез дә бар. Үзләре генә түгел, мәхәлләдә ифтарлар кылдыралар. Дусларын чакыралар. Хәтта ураза тотмаган кешеләр дә килә дә шунда вагыз тыңлый. Шушы җәмәгатьне күрә, кардәшлекне күрә дә киләсе атнаны көтеп тора. Подожди, мне очень понравилось по душе. Я такое наслаждение получил диде, аннан соң килә ул да. Субханаллах. Шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бер генә кешене, үз гомерендә бер генә кешене дин юлына тартып, аны намазга басуга сәбәпче булсаң, бөтен дөнья байлыклары сиңа кичкенә булыр, менә шушы Аллаһ каршында олы булыр. Икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез әйтә, бер көтү кызыл дияләр, красные верблюды. Красные верблюды в то время, сегодня, наверное, Мерседес и Порше. Бер көтү, бер генә түгел, бик күп машиналар, бик күп атларга ия булырсың, әгәр дә бер генә кешене үз гомерендә дин юлында тартсаң. Үзебез ничек килдек уйлыйк. Кайбер кеше 20 яшьтә генә намазга йөри башлады, кайбер кеше 40 яшьтә генә килде, кайбер кеше 60 яшьтә генә килде, кайбер кеше шушы картаймыш көнендә генә килде. Кара әле минем менә туган көнем, минем бәхетле, шатлыклы көннәрем менә шушы булган икән. Ник элек шушы ләззәтне белмәдем? Почему я не знал
вкус этого наслаждения намаза, уразы, джамаата. Альхамдулиллахи раббил аламин, мухтарам джамаат. Шуның өчен менә бүген сез килдегез, күршегезне алып килегез, анагызны алып килегез, балагызны алып килегез. Кайбер кеше әйтә, вакытлары юк, җыкласыннар, тегеләй әйтсеннәр, булай әйтсеннәр. Минем бүген вагызым ике сораудан тора. Бу үткән җомганы Илнас хәзрәт укытты, аннан алдан Юсуф хәзрәт бик матур итеп җомгалар укытты. Альхамдулиллах, мәчетебезгә килүче хәзрәтләребезгә рәхмәт. Менә бүген бик матур итеп Шәүкәт хәзрәт азан әйтте. Бер-ике җомга миңа бер кеше килде. Ике җомга подряд килде хәзрәт, менә мин урысча әйтә инде. У меня с женой проблемы. Вот надо решить вопрос. Я недавно сам встал на намаз, подсел на ислам, встал на намаз, вот сразу ей сказал, сразу ей поставил условия, но у меня не получается, вот сейчас в тупик вошли, с детьми проблемы, с женой проблемы, с тещей проблемы и так далее, и так далее. Метам ярый, мен сиңагына вакытым юк әйтергә, бер аны вагаз итеп сөйләрмен. Үткән җомгада да килгән шуны тыңларга, ләкин мен булмадым. Менә хәзер шушы кешегә әйтәсем килә. Шушы кешегә генә түгел, үземә әйтәсем килә. Үземнең дә хатыным бар, балаларым бар, аныкларым бар, киленнәрем бар, кияүләрем бар. Шуның өчен иң беренче әүвәлән биттақваллаһ усикум дип Пәйгамбәрбез әйткән. Иң беренче үземә тақвалык белән васият бирәм. Аннан соң инде көч җитсә башкаларга. Аллаһ субханаху ва тааля Коръән Кәримендә нәрсә ди? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Рум сурасында: "Ва мин аятихи ан халака лакум мин анфусикум азваджан литаскуну илайха ва джа'ала байнакум мавадда ва рахма инна фи залика лааятин лиқаумин ятафаккарун." Бу аятны без һәр вакыт сөйлибез никахларда. Никах укыган вакытта ирнең хакын, кызның хакын, хатынның хакын, ата-аналарга булган хакларны сөйлибез. Как должны относиться жена к мужу, муж к жене, оба они к родителям. И что с сегодняшнего дня ваши родители становятся общими родителями, как вы должны уважать. Шушай берн сөйлибез. Ләкин күп меңнә сөйләсәк тә, күп меңнә без Инстаграмда яхшы вагазлар тыңласак та, күп меңнә без телевизорда, башка җирдә, җомгаларда ишетсәк тә, тормыш ул үзенеке белән бара. Үзенеке белән бара. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: Аллаһ Тәаләнең аятларыннан, Аллаһ Тәаләнең мугъҗизаларыннан, Аллаһ Тәаләнең хикмәтләреннән, из его знамений, нәрсә ул? Адам алейхиссаламның кабыргасыннан яратты Хаваны. Из ребра Адама сотворил Еву. То есть из нас самих Аллаһ Тәалә безнең хатыннарыбызны яратты. Ва джа'ала байнакум мавадда ва рахма. Аллаһ Тәалә сезнең арагызда нишләде? Мөхәббәтне һәм рәхимлекне. Рахма дигән сүз рәхимлек. Милосердие. Башта люблю дибез, любовь дибез. Я его полюбила, я его полюбил дибез дә, әтиәниләребездән рөхсәт алабыз. Не могу без него жить, не могу без нее жить дибез. Любовь бар. Рахмат турында уйламыйбыз әле. Милосердие турында уйламыйбыз, любовь кына уйлыйбыз. Аннан соң тормыш башлана, үзенең мәшәкате белән, үзенең авырлыклары белән. Ах, ты, оказывается, такая. Ах, ты, оказывается, такой, просто очень красивый выглядел, когда за мной ухаживал. Дип, аннан соң бер-берсенә претензияләр әйтәләр. Тормыш башлана, авырлыклары белән квартира табырга кирәк, йорт табырга кирәк, кием алырга кирәк, киемне яңартырга кирәк, бала туды. Хатын кызның башлана авырлы вакытлары, ир кирәкмәгән вакытлары. Бала тугач 40 көн хайыз вакытлары, нифас вакытлары. Ир кеше, я думал, что кругом 16 будет, оказывается, трудно сесть. Любовь окрепнет китә. Пропадает любовь. Что остается? Что должно остаться? Варахма. Милосердие. Рахимлек. Бер-берегезгә рәхимлек, бер-берегезне жәлләргә тиеш, бер-берегезне уважай итәргә тиеш, хөрмәт итәргә тиеш, сабыр итәргә тиеш авырлыкларга. Хатының белән булган вакытта ләззәт таптың бит, нашел успокоение, нашел наслаждение. Будь добр, люби, саночки возить дигән шикелле.
бала туғаш ауырлықларын көруге керек, біраз жүкламасқа керек. Аз гына болса да динге кірді де, намаз оқи башлады да, хатын қыз, оказывается, должна подчиняться мужу, оказывается, с женой, которая не молится, мы не должны, оказывается, вообще жить. Мне так сказал Хазрат, мне так сказал Қази дейді, аннан соң хатынын айыра. Разводится. Ребенку 2 года, 3 года прожили, разводится. И сегодня 60-62% в нашей республике Татарстан, я уж не говорю про другие республики, вот это происходит в течение 5-6 лет со времени ЗАГСа, расписания брака. Почему так происходит? Потому что любовь была, она пропала, а рахма не осталась. Среди его знамений то, что он сотворил из вас самих же жен для вас, чтобы вы находили в них успокоение и наслаждение, и установил между вами любовь и милосердие. Мына шушы милосердие булырга тиеш жамагат. А инде теге кеше әйтә, оказывается, Коръәндә ди, суырга да ярый икән, хатыннарны кыйнарга да кирәк икән. Слабый кеше кыйный. Мескен кеше, зәгыйф кеше, көчсез кеше генә кыйный, хатынын Алла сакласын. Ләкин Коръәндә Алла Субхана ва Тааля аятларда китерә нәрсә дип, иң беренче насихат ит. Үгет насихат ит, әйт. Менә матурым. Biz менә ничә ел җиргәнбез намазсыз. Менә хәзер мин аңладым инде намазның нәрсә икәнен. Менә күрәсең, мин хәзер намаз укый башладым. Тәмәкене дә ташладым, аракыны да ташладым. Хатын кызларга да карамыйм. Ул харам икән барсы да. Менә хәзер мин минем өчен генә хәләл. Менә хәзер намаз укый башладым. Әйдә, уйлап кара әле. Уйлап кара әле. Син дә минем белән бергә намазга. Ашыкмаска, ашыктырмаска. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 23 ел дәврендә шуның Мәккәдә ничә ел, Мәдинәдә ничә ел бер кәлимәне ла илаха иллаллаһ Мухаммаdur Расулуллаһ кәлимәсен. Соңыннан инде Мәдинәгә күчкәч, иманнары нык булгач, Пәйгамбәрбез өчен җаннарын фида бирергә хәзер булгач, ул вакытны гына хөкем аятлары иңә башлады. Мәккәдә я әйюһәл кафирун, я әйюһәл мунафиқун, я әйюһән нас, и кафирләр, и бәндәләр, и мунафиқлар дигән аятлар инде. Мәдинәгә күчкәч, я әйюһәлләзина аману, и иман китергән бәндәләр, намаз укыгыз, ураза тотыгыз, җихад итегез, хаҗга барыгыз, тигәләй аятлар иңә башлады. Biz үзебезнең балаларыбызга, хатыннарыбызга әле иманнарын ныгытмыйча, Аллаһның барлыгына, берлегенә аларны ышандырмыйча, Аллаһның исемнәре белән, сыйфатлары белән аларны мәгълүмат бирмичә, беренче көннән үк давай намазга бас дип, аларны нәфрәт. Нәфрәт дигән нәрсә ди урысча? Отторжение, отчуждение. Талакка килмисе кая килсен. Шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләр, менә бу сорау бергән кардәшем дә әйтәм, ашыкмаска. Үзебез кем булдык шул хәтлек? Кайчан дингә бастык та, шуның өчен иң беренче үгет насихат. Үгет насихат булмаса, аның әтисенә, аның әнисенә барабыз да, әти-әни, менә шулай булды безнең хәлебез. Вот сез дөнья күргәнсез, 40 ел, 50 ел бергә яшисез. Әлхәмдүлиллаһ, менә шулай ярак булды. Сүкмә хатыныңны. Bir kim de yaratmaz, birinci töşşe de teste yaratmaz, anın kızın sukkanne. Uzun suk. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minaz zalimin. Peygamberler uzuzların sukkanları. Allah'dan başka ibadet kılarga yaraklar zat yok. Uzuzuma zarar getirdim. Sam себе был несправедливый деп әйткәннәр. Үзеңне сук, мин начар. Син әгәр дә үзеңне начар дисәң, анарсың төшеңдә, тестеңдә, хатыңда юк. Син яхшы, мин үзем, наверное, начаррак дип үз әйтә башлый. Шуның өчендә иң беренче нишләргә кирәк, үгет насихатларга кирәк. Икенчесе әти-әниләренә әйтергә кирәк. Менә анда шундый хәлгә төштек без. Безгә зинһар ярдәм итегез, киңәш бирегез, нишләргә кирәк. Бәлки ниндидер бер вакыт аерылып торырга кирәктер. Бер атнамы, 3 көнме анда. Бәлки айырым яшәп алырга кирәктер, бер-беребезне аңларга, уйларга. Инде ул да булмаса, аларны постельдан хатының янына килмисең. Ятмыйсың аның белән. Ул уйлый, туктале, бу бит стыдно, гырлык бит бу, позор бит. Почему муж ко мне не лег? Почему жена со мной не спит? Уйларга кирәк, бер-ике эчкән.
Аннан соң бер-берегезне сагынганнан соң да син дөрес әйткәнсең. Әйдә, иншалла мин дә намаз укый башлыйм дип, үзебез үрнәк булырга тиеш. Самый должен быть примером стойкости, примером терпения. Шул вакытны балалар күреп үсә. Ул балага 2 яшь булса да ул сизә. 5 яшьтә ул аңлый башлый. Инде 15 яшьтә ул әйтә, каралы. Я никогда так не сделаю. Почему папа обращается с мамой так, почему мама грубит папе так, дип балалар шуны аңлый башлыйлар. Аннан соң без телибез, балаларыбыз тәүфиклы булсын, тәртипле булсын. Алар иләнгәч, кияүгә чыккач, алар матур итеп яшәсеннәр. Яшәмиләр, чөнки алар күрделәр ничек итеп әтияниләре эт белән маши шикелле, пси шикелле яшәгәннәрен. Шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләр, иң беренче үземә әйтәм, соңыннан сезгә әйтәм, ашыкмаска. Аллаһ Тәала каршында. Инде аннан соң вадрибуха дигән сүз бар. Аннан соң сугыгыз дигән сүз. Тотып кыйнагыз дигән сүз түгел. Тотып йөзенә, битенә сугыгыз, аягыз белән тибегез, эшләрен чыгарыгыз дигән сүз түгел. Кайбер муфассирлар әйтә, мисвак бар бит, мисвак агачы. Менә шушы агач белән пригрози. Кайбер вакытны действует, особенно балаларга. Кайбер балаларны тәрбиялибез путем убеждения, менә тегеләй әйтмәсәң, булай әйтәм, тегеләй әйтмәсәң, iPhone бирмим, тегеләй әйтмәсәң, сиңа гаджет бирмим, телевизор каратмыйм, мороженое алмыйм. Бүтән кирәкмәгән әйберләрне балаларыбызга нитәбез. Телевизорда, мороженое, гаджетка, башкасы да ул кирәкми аңар укыган вакытта. Менә хәзер укулар башлана, җәмәгать. Укулар башлана, аның өчен аерым бер кайтырбыз. Шуның өчен дә мөхтәрәм азиз кардәшләрем, менә шушы балалар безнең тәртипле үссеннәр. Соңыннан без эшләгән хаталарны кабатламасыннар өчен без аларга үрнәк гыйбрәт булырга тиеш. Шәригатыбызда халал бар, харам бар. Талак ул Аллаһның иң симәгәне, фәрештәләрнең иң симәгән нәрсә ул халал, ләкин яратмый. Аллаһ Тәала яратмый. Шайтанның да иң зур эше нәрсә? Бер шайтаннар җыела да отчет бирәләр. Улы шайтан каршында әйтәләр, мин бүген бер иргене аракы чирттем. Мин бүген бер кешегә зина кылдырдым. Мин бүген бер кешегә тәмәке тарттырдым. Мин бүген бер кешегә кеше үтерттертдем. Бер әйтә, мин бүген ир белән хатынның арасын буздым. Кил монда. Иң яхшы эшләгән син, ир белән хатынның арасын бузган. Чөнки ир белән хатынның арасы бузылса, тегесе китә дә тәмәке тарта башлый, аракы эчә башлый. Хатыны зина кыла башлый, балалары тәртипсез була башлый. Шуның өчен Аллаһның иң симәгән нәрсәсе ул нәрсә? Халал булган нәрсәләрдән ул талак. Аны әйтергә ашыгырга кирәкми. Аның белән уйнарга кирәкми. Кайбер кешеләр беренче хатынны канәгатьләндерә алмыйлар. Кайбер егетләр беренче хатынны канәгатьләндерә алмыйлар. Аңар йорт-җирләрен таба алмыйлар. Аңар ризыгын, киемнәрен тиешле рәвештә таба алмыйлар. Карыйсың, икенчесен алган. Мөхтәрәм җәмәгать, аның үзенең шартлары бар. Аллаһ Тәала Коръән Кәримендә фа ин лам тастату фа вахида, әгәр дә булдыра алмасагыз, берсе белән генә яшәгез. Шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләрем, балалар тәрбияләгән вакытта иң беренче үзебезне тәрбияләргә кирәк. Аллаһ Субхана ва Тәала ишеткәннәребезгә гамәл кылырга насыйп әйләсен. Инде вакыт җитә. 1 сентябрь җитә балалар. Балаларыбыз мәктәпкә барга, укырга, институтларга, мәктәпләргә барга җыеналар. Талабул илми фаридатун аля кулли муслимин. Икенче бер хадистә ва муслиматин. Гыйлем истау фарыздыр. Гыйлем истау фарыздыр. Получать знания это фарз. Всем мусульманинам. Икенче бер хадискә и мусульманкам всем. Кайбер кеше әйтә, мин гыйлем истим, ләкин нинди дәрәҗәдә, нинди микъдарда гыйлем истәргә? В какой степени надо получать знания? Бөтен кеше хафиз була алмый. Бөтен кеше карый була алмый. Бөтен кеше профессор, академик була алмый. Бөтен кеше шариғат хөкемнәрен белә алмый. Ләкин ни дәрәҗәдә гыйлемне белергә? Бу дин гыйлеме турында әйтәм әле мин. Мәктәп гыйлеменә кайтырбыз. 5 вакыт намазны айыра торган. Бар иде 40 фарыз дигән әйбер бар иде.
Taharatda necha farz? Taharatda 4 farz. Imonda necha farz? Imonda shunga qattiq farz. Islomda necha farz? Islomda shunga qattiq farz. Payg'ambarlarga, farishtalarga, o'lgandan so'ng tiriluvga, amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil akhir. Bunyal islamu ala khamsin ash-shahadatu an la ilaha illa. Mana shu namozni, urazani, zakatni, farishtalarni, kitoblarni, o'lgandan so'ng tiriluvlarni, nelarni biz nega ani bolalarimizga o'rgatmaymiz? Bolalarimiz bilami? Kalimatun tayyiba, eng iliq kalima, eng zo'r narsa ul, eng zo'r narsa kalimatun tayyibatun la ilaha illalloh. Shuni bolalarimiz bilami? Kalimatul istig'fori, gunohlarimizdan poklanib turgan gunoh kalimalarni astag'firulloh taala min kulli zambin, ey Robbim bütün gunohlarimni g'afur et menim degan so'zlarni biz bilamizmi, yo'qmi? Bolalarimizga o'rgatamizmi, yo'qmi? Bolalarimizni maktabga kirgancha dashkolniy obrazovание beramiz hali. Sadiklarda jirtamiz. 1-10 klassni o'qitamizda, endi 11 klassni здоровый, огромный, shibar yigitlar, qizlar kelib chiqa, aydali o'tirali, alhamdulillah, ayatul kursini o'qiylar desang bilmaylar. Injeneriyani da bilalar, Instagramni da bilalar, WhatsAppni da bilalar, bütün shu nelarni, telefonlarni, gadjetlarni bilalar, uni bilmaylar. Shuning uchun muhtaram aziz qardoshlar, bolalarimizga eng birinchi mana shu maktabga borgancha ularga shu din ilmin, farzni, vojibni, sunnatni o'rgatishga kerak. Allimu sabiyya ibn sab'in va dribuhu ibn 10. Bolalaringizga namozga bostirig'iz 7 yoshda. 7 yoshda balag'atga erishmagan, qiz da balag'atga erishmagan, yigit da balag'atga erishmagan, не достигли совершеннолетия, но они должны стоять с тобой рядом. Если девочка, то позади. Они должны с тобой читать намаз. После намаза ты должен повернуться и сказать: айдали уламука, айда субханаллахи вальхамдулиллахи ва ла илаха илляллах валлаху акбар, ла хауля ва ла куввата илля биллахил алиyyil азим. Mana shu shaybirlar. Shu shaybirlarni o'rgatsak, qolgani ketadi. Qaytabız taga şu tasbihlarga, mundagı masjiddagi qo'yib kishilarimiz, hazrat, вот мы торопимся иногда, джума или надо успеть на обед, надо успеть на работу. Иногда мы не можем успеть сделать тасбих. Мы сразу уходим после фарз намаза. И иногда некоторые имамы нас ругают за то, что мы делаем, не делаем. Джамат, не буду очень особо посвящать этому, но вам скажу, что тасбих – это ваше личное дело. Но фарз намаз – это с джамаатом. Мы, помните, еще после намаза здоровались, имам вставал, все здоровались. Не обязательно здороваться, не обязательно обниматься. Сделал фарз намаз, уйти. Но Пейгамбар, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: من سبح الله في دبر كل صلاة 33 وحمد 33 وكبر الله 33 فتلك 99 وقال تمام 100 لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. Это тоже был вопрос, я отвечаю. Тасбих – это ваше личное дело. Но мына өзіңіздің балаларыңызны үйреткен вақытта намаз оқыдың, әйтсе сен имам, бұрыл да айда Юсуф, айда Ислам, айда Ахмад оқы. Ол оқи башлайды. Субханаллахи вальхамдулиллахи ва ла. Тегеләре ишетті, кішкене болған әлі жири башламаған Зайнап ишетіп отыра мұны. Bir yıldan соң оларны қабатлап бере. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, kimde kim namazdan so'ng 33 martabla subhanallah, 33 martabla elhamdülillah, 33 martabla Allahu akbar deb aytsa, qarag'iz, nindi tasbih. Agarda 5 vaqt namozni mana shu ayberga topqirlasang 99 bet. Yezdib saniq ne bilan 5 ga topqirlasa ko'pmi bo'ladi? Kunina sen 500 раз tasbih aytgan bo'lasan. 500 тапқыр күніне айтқан боласың. Бұл көпме вақытны ала? Просто сядьте, включите секундомер, у всех есть секундомер, и начните субханаллах, субханаллах, 90. Это всего занимает максимум 2 минуты. 2 минуты.
За 2 минуты у тебя ты до машины еще не дошел, у тебя машина не успела завестись. Ты еще на светофоре будешь стоять 2 минуты. Agar da sen namozdan so'ng mana shu tasbihlarni aytib, oxiridan La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qadir desang, Payg'ambarimiz aytdi, "G'ufirat khatayahu." G'ufirat khatayahu. Ul kishining ko'p gunohlari bor. Bilmayman, bu kunda ishlaganmi, bir otna ishlaganmi, g'umr bo'yi ishlaganmi, ko'p mingina gunohlari bor. Alloh taolo butuniga g'afu eta. "Walau kanat mislu zubadal bahr." Agarda dengiz kubiga o'risha pena morskaya. Moreda, okeanda bo'lganingiz bordir. Иногда бушует океан и пена. Иногда 20 сантиметров, иногда целый метр пена. Вот күп шу хатлык безнең гынаһларыбыз булса да, Аллаһ Таала ул безнең гынаһларыбызны гафу итә. Нәрсә өчен? Әллә ни кадәр җихадка барган өчен түгел. Әллә ни кадәр әтияниләребезне хөрмәт иткән өчен түгел, намаздан соң тәсбих әйткән өчен. 2 минут вакытыбызны югалттык. Шуның өчен вопрос: читать тасбих или не читать? Если уж очень сильно торопишься, сел в машину, дочитай, докончи, а до этого еще аят аль-Курси прочитай. И шулай булса, көне буена кылган гамәлең Аллаһ Таала кабул итә, гынаһларыңны гафу итә, һәм иншаалла Аллаһ Таала тормышыңда, гомереңдә, бизнесыңда, дусыңда, хатыныңда, балаларыңда бәрәкәт бирә. Нәрсә өчен? Менә шушы Субханаллаһи, алхамдулиллаһи, Аллаһу акбар өчен. Аллаһ Субхана ва Таала ишеткәнебезне гамәл кылырга насыйп әйләсен. Җәмәгать, валлаһи минем вагыз башкача иде. Иншалла киләсе җомгада шул хәзерләнгән вагызны сөйләрмен. Бүген мин 2 сорауга гына җавап бирдем. Әгәр дә шундый сораулар булса, кемнең бик каты борчый торган сораулар булса, Илнас хәзрәт монда, Шәүкәт хәзрәт монда, мин монда, язып бирегез дә, менә шушы сезгә ошаган кешеләрне борчый торган сорауларны иншаалла без менә җәмәгатьтә менә шулай итеп вагаз итеп сөйләрбез. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ghaffar li wa lakum wa li sa'ir al-jama'ati al-muslimin al-hadirin ajma'in innahu huwal ghafurur rahim al-jawadul karim as-sami'ud du'a.